Мында койшы белән генә кисеп булмый, антитәнчекләрне билгели торган тест махсус кәгазьдә эшләнә. Төгәллек белән аны әлеге җайланма гильотина ярдәмендә кисәләр. Менә ул коронавирус дигән дошман микроскоп астында, таҗлары да аерым ачык күренә. Шул энәләре белән вирус кешенең сәламәт күзәнәкләренә ябыша да инде. Республика галимнәре бер таҗны кисеп алып, кеше күзәнәгенә урнаштырган. Шулай итеп коронавирус аксымын булдыралар. Нәкъ менә бу аксым махсус сыйкчаның бер өлешен тәшкил итә дә инде. Ә менә иң кызыгы монда антитәнчекләргә булган тестка монда махсус реагент ягыла. Ул коронавирус аксымы тәнчекләреннән һәм алтын бөртекләреннән тора. Менә ничек була ул? Менә шундый куркыныч, әмма алтын состав. Канда антитәнчекләр булса, тест 2 сызык күрсәтәчәк. Белгечләр аның төгәллеген 98% дип бәяли. Коронавирусның аксымы ул бездә монда УНИКФУда җитештерелә. Менә бу аксым башка тест системалардан аерыла. Это эпидемия. Бу эпидемия беренчесе дә, соңгысы да түгел. Тестларны үзебездә җитештерсәк, димәк киләчәктә дә башка йгышлы авырулар килеп чыккан чакта, аларны тиз арада ясарга әзер булачакбыз. Тестларны ясау өчен бер атнадан артык вакыт кирәк. Планнары бер айга 30 000 дана җитештерү. Тестларны республика халкы да көтә. Не все поликлиники это делают, а для себя это очень важно. Мин аларга ышанмыйм. Ышана торган хәл түгел. Әлегә даруханәләрдә күбесенчә Кытайда җитештерелгән тестлар гына бар. Бәяләре дә 1000-нән алып 3000-гә кадәр. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.